Республикабыздың төньяк көнбайыш төбәгендә яшәүче халкыбыздың язмышы үтәле катмарлы, канлы тиергә була. Тәфтиләүдең янтүз авылын яндыруын халкыбыз әле булһа тетрәнеп искә ала. Әмма яндырып та тамырларыбызны кидерә алмалар. Бүген ошо урында Солтанбәк авылы халкы гөрләтеп тормыш көтә. Бик бияклар безгә акшады. Аскын районы үзебезнең инейләрнең, әтәйләрнең яклары булып тора. Алар Аскын районныкы. Үзебезнең теләк белән монда килеп, монда яшәй башладык. Шулда авылда туып үскәс, машинада яшәгәс, бу миңа бик якын инде, бик яратам. Миңа даже сөйләргә дә кирәкми. Сөйләргә бүтән урын тоек. Билеш, Қошқа, Әмир, Мүмбә, ауыллары, Урмиязлар, бүтінісі жыл яқын. Орада Сұлтанбек асы тегінде, яқынырақ енді өзіміздің асы туған ел. Шулай үстігінде тәрбиеленіп төбетірі керек бұл шол жерде. Как бы тамырландық, әтейім 72 білен 76 жылда лесник болып шығады Верхносоветский лесничествода. Меніңе шул 12 яш білен 15 яш шул период менің әлектейінде. Анда мен настоящий өліп кеттім. Урмансы деп әтірі керек енді. Әтей білен шул мәктәптә бітейді. Біз әтей білен палатканы арбаға салып, әтейіне ингерақ бұл күнгәк лесничествосы білен границада апқотайды. Шунда кетіп, Унар көн, атналар, икшер атна, қонып, урманда эшләп, шунан қайта едегенде. Әлігі менің иптеш малайлар, осақта ауыл бойлап әлігі еңесерек жүргенде, біз уже нық серьезно эшләрмен сәнен ұстай деген урманда. Айылар келейді біздің қырғат түнгілікте. От жағып аларыны тейді қорқытайдық. Шунда ең бірінсі айыларының түгі қырқылтап палат кетірелі түнде жүргендерін шунда ешетіп. Шунан Атыны әліге сақлап, түтін қойып, шылай от қойып, шылай видайт өттейінді, шул сенгендір енді қонға, шул қолғандыр енді. Өкінмейді, бірнемеге де өкінмейді. Сельсовет председателі ашынып кетті, менге предложение болды, давай сен етмәсің шылай ауылға. Но менің шул мыслярым бар, әгер де мен сельсовет болсам, ана шул ішлерін тұрмышқа ашырға, менің возможностым боласақ деген ой менге башыма келді енді. Мен согласие бердім. Өзімнің ішіне, өзіміздің қазірге неге, фәнілге беріп қойдым. Бүтін техникаларына шынан несерен деп әйтірі керек. Шынан өзім сельсовет білен әліге ойлаған ойларына башылап, сол дегенде. Келіп шықты біздің шу вариантлар, юл эшлеу вариантлары енді өзіміздің исторический нелеріні көтәріп біздің Менегалев Шағаян абызай, Асфандияровларына, Юрий Кеннари бетінде таныштырып қалақмына пропаганда формасында біздің еқларда халықның әдірек көзін асы берілер бетінде кто мы, откуда мы, наши корни. И біз воспользовались этим, әлігі ауылға қойылған памятник, и әлігі районнан республиканың ең асықтық масштабына, республика масштабынан өзі біздің этак нелеріне, боли, нужды сөйледік бетін, и прежде юл вопросын қойдығын. Бүгінгі күнде Сұлтанбек ауылы білемесінде 775 кіші яшай. Шуларның 520-сі Сұлтанбекте, шына 226 Сураш ауылында, біздің үшінші ауыл Кемешеде ауылында 16 кіші бүгінгі күнде тұра. Біздің ауыл халқы бек тұрыш, бек оңған. Өздерінің йұрт қожалығында мал, қош құрт қарилар, көбесі бал құрты тұта. Шундай ішлер білен тұрышып яшап ятылар. Бұл йортта юнсел спортты үдеткән, нәсел тамырларын өйрәнгән Әләйсә менән Данис Суфияновтар яшәй.
Мен Султанбек ауылында тудым. Султанбек ауылында хаманда яшайм, алхамдулилля. Балықсару бұжыр нәсілінен шул ауылда дашыда яшасым келе. Ауыл тұрмышы белән. Мен Суфияновлар гаиләсендә үстем. Без 4 малай, 1 кыз үстек. Әле менә малайлардан алганда барыбыз да авылда калдык инде. Эшкә йөрмәй башладым, элек вакыты белән эш идем, Себергә йөреп. Инде хәзер ташладым дип исемдә була, инде хәзер авылда яшәргә тырышам инде. Шуның өчен малсылыкны өргәтеп, мал карап, иншаллах шулай яшәргә тырышырга иде. Шундый ният. Мин 2005 елда монда килен булып төштем. Султанбек авылын бер күрүдә яраттым. Шул хәтлем ул матур, аның табигаты матур. Үземнең иремнең тугандары, килен булып төшкән йортым, шул хәтлем мине яхшы каршы алды. Тугандар белән тату, кайны белән шул хәтлем тату яшәйбез. Нефтегамская дигән калада укыдым инде Нефтяныйда. Шуннан акчамады инде, акчасы мен анда калырым, акчары ул миңа. Шуның өчен барыбер авылга якынрак тартты инде, авылда каласы килде. Мен 19 яшьтә өйләндем. Бик яшьләй. Шулай өйләнгәс, яшәргә урын кирәк. Үй төзергә кирәк бит инде. Балалар берсе артыннан берсе туа башлады. Алхамдулилла, хәзер 6 балабыз бар. Шуның өчен Себергә барып эшеп кайттым. Менә үй төзелде, машина булды. Первая необходимость урыс телендә әйткәндә уже менә бар инде хәзер. Шуның өчен Себердә һәр вакыт йөрүнең кирәге юктыр дип уйлыйм. Балалар үсеп биткәс, балаларны тәрбияләргә дә кирәк. Себердә йөрсәң барыбер бер айда, бер ай эштә кайыр вакытны 200 айда эштә алып китәсең. Шуның өчен безнең иң беренче бурысыбыз балаларны яхшы итеп тәрбия бирү бит инде. Тәрбия бирү балаларга. Минең олатаем менә безне дини тәрбияләп үстерде инде. Сугышта булган, намаз укыйды. Ирем яклап та шулай дини гаиләдән инде. Дини гаиләдәге үскән үзебез дә балаларны дини итеп тәрбияләргә тырышабыз. Әхлак, әдәп бирергә тырышабыз инде. Кызлар яулык бәйләп бери, егеттәр түбәтәй киеп бери. Һез менә ямгыять кабул итеп беләсезме? Уларга киләсәктә кыен булмасмы? Кыен булмас дип уйлыйм. Чөнки менә мин бер вакытта үзем кыенлык кичергәнем юк. Кайда барсам таимы шул хәтлем исәнләшеп китәләр, барысы да инде. Ялмайып карап китәләр. Шулай кызларга менә бар укытучылар да шунда ягымлы, яулык бәйләгә саларга ягымлы итеп карадылар. Сокланып карадылар. Дөресен әйткәндә, нәсел бездән килә инде. Минем иң олы абыем физкультурный, бетте бит инде физкультура укытучысы булып эшләде. Шуңа 2 туган абый тоже физкультурный. Шуның өчен безнең нәселебездә спортчылар инде күпчелек. Безгә ул еңел бирелә. Безнең гаилә бик зур булгач, күп пешеренергә туры килә инде. Пешерә шулай өйрәнәсең инде. Мине интернеттан ниләрне күреп, кешеләр заказ бирә башладылар. Авылда инде балаларына туган көннәргә. Һәм бу миңа охшап китте. Охшай инде миңа, менә яратып эшләйм мин аны. Интернетта күреп калдык. Өз ханнарым безгә бик кызык булды инде, һавадан карау. Йер ничек матур микән дип. Үзебезнең яшәгән урыныбыз матур микән дип. Шуннан интернетта өйрәндек, осырга шуннан бер кеше белән танышып, параплан сатып алдык. Аны параплан алыр өчен ярты еллап акча йыйдык. Шуннан соң әгәртеңне өйрәнәм менә тодан. Безнең менә шунда менә Каршыктау дигән тавыбыз бар. Шуннан башта кис көнендә сайдык. Кояш байгас ерләр тынкас. Шуннан өйрәнеп киттек, шуннан устарып киттек инде. Шуннан уже термический поток диләрен турысы әйткәндә, шунда йылы потоклар һәр вакыт икене менә өскә, ана шул потокларга утырып өскәрәк менеп булайын. Шуннан соң шулай охшап киткәс, тагын ул вакытта Себердә эшләдек әле. Шуннан минем Назим кустым менән акча йыйып, мотор алдык. Шуны киеп, менә кая кирәк шунда үз бирүләр. Судан башка мен менә кәмәдә йөрергә яратам инде. Барыбыз да яратабыз инде кәмәдә йөрергә. Балаларны да төяп, 2 көннәрендә
Хоть бер тапкыр булса да, күрше авылга алып төшәбез инде. 12 километр. Сарыс елгасы бик таза су, чиста. Аны эсеп тә була инде. Безнең балаларыбыз авылда кала дип уйлыйм, чөнки безнең авылның киләсәге бик зур. Монда яшьләр бик сыгып китмәләр, шунда төпләнәләр, авылыбыз зурая. Яшьләр күп. Шулай мин дә үземнең балаларым белән шул авылда яшәрмен дип уйлыйм. Менә без Суфияновтар гаиләләре, гаиләсе менә без һәр вакыт бергә яшәйбез, бөтен эшләребезне бергә эшләйбез. Алхамдулилlah, шуның балаларыбыз да үзем белән бергә булса, малайларыбыз һәм бердән булса һәр вакыт иншаллах бик еңел булыр дип уйлыйм яшәү. Ләйсән менән Дани Суфияновтарның фикере хак. Заман менән янә шатлаган. Авылда эш юк дип бәхетен ситтән эзләмәгән. Үз ерендә төпләнеп, матур гаилә корып, алдарына куйган максаттарын тормышка ашырган сәмсел яшьтәр кулында авылдарның бүгенгеһе һәм киләсәге. 12 километр бізге йөріп оқыра керек. 9-ны көрші ауылда Қошқарайын. И давай интеге берген сайын, может какой-то результат будет. Давай техникумға дейіп, біз негәрәкті тоже Белебейде бар, машиностроительный өзіміздің техникумға. Юлы да шунда, человеческие отношениялар да шунда, восприятие мира да шунда. Горький etmişler bizning институт жизненный шунда өтті Белебейде. Белебей біздің тәрбиеледі көп вақытта. Белебейден біз кеттік, как бы көп күн малайлар жайышып неге Курганға, завод имени Карбышеваға. Как бы біз более әйбәтірі оқыған малайлар енесі барабыз шында, заводта эшләйбез. Анда барып горячий сыққа ләктік, көзінсіне. Анан кеттік енді армияға. Армияға барып, мен ол горячий сықынан нәрсе екенін көргәз. Соңынан әйттім мен әлігі табиғатта өскен малай, метем етінем айда. Мен құяш асында еші көрінген, метем мия құяш керек. Асық қыла керек. После армии нашла профессию выбирать литературу келгәс. Шул видать нашла башта сөйләгән гены свои проснулись и әлеге үзебезнең лесхоздан барып направление алып киттем неге Свердловскийга. Уральский лесотехнический институтка. Үзебезнең менә шул Кошка лесинституциясына кайттым инде. Кошка лесинституция шул безнең авыл шул территорияга тоже керәйин. Әтелер шунда, біздің бүтін әдек мына жыл яқынларыбыз шунда, ені біздің қартай Қошқа ауылынан көрін, уже Қартатай Білгіш ауылынан, Иней Білгіштен, Әтей Сұлтанбектен, Ситайшта бұл уже біздің тек, өзі біздің жер, Білгіш, Қошқа, Әмир, Гүмбә ауыллары, Урмиязлар, шул общий бүтінісі шул білеміне шул яқын. Orada Sultanbek асы тегінде якынырақ енді өзіміздің асы туған ел. Был төяктә эшкә бетмәре халык яшәгәнлеге әллә кайдан күзгә салына. Һәр ихатала тиерлек еңел автомобиль, ишле мал. Яшьтәр дә уңган, булдыклы. Зөлфия менән Динар Гайсындар Султанбәк һәм Сураш авылы халкын тәмле икмәк бешереп куандыра.
Бик бияклар безгә оқшады. Аскын районы үзебезнең инейләрнең, әтейләрнең яклары булып тора. Алар Аскын районныкы. Үзебезнең теләк белән монда килеп, монда яшәй башладык. Тыныс, ямны, бүтән ердә сирамлык, матурлык, кешеләре дә бик яхшы. Иптәшем Динар исемле миңа монда булыша. Динар, менә һеҙҙең ауылда күп егеттәр Себергә йөрөп эшләй. Ни өсөн менә һеҙ ауылда ҡалдығыҙ? Шул оксамында шаблай инде. Мал ҡарайбыз, мал сатабыз. Сыйырлар бар, сыйыр бар, ҡышлау, кәүсеү, бузаулар бар, сарыҡлар бар, индюклар ҡарайбыз. Үземнең ауылны бер ергә дә алмаштырмас идем. Эшләр өсөн, яшәр өсөн бөтен ауыллар бар. Алтан торамын да иң беренче монда кирип ягып ибәрәм. Безнең монда газ фәлән булмагас, утын белән ягыла бит инде. Икмәгә кирәк булгас, мисен дә үзебез иптәшем белән эшләп сыгара уйладык. Аптырап тормадык. Уйладык та, икәүләп бастык та, эшләп тә куйдык үзебез. Ягып ибәреп, су кыздырга куеп, кирип китәмен өйдәге урыннарны иштерү фәлән, шунда сей фәлән әзерләү, балаларны мәктәпкә булса әзерләштерү. Шуннан су кызгас монда сыгып, эпей изеп ибәрәмен. Ана мал карарга азбара кирип китәм. Мәшә көн шулай башланып китә. Сизелмәй кала үтеп китә көн. Балаларым бик катып, ярзамлыша балашалар, үз кыз. Яш булса да, минем бүгенге көндә үз кызым бар. Олы кызымны инде 9-ны бетте. Быел менә ситкә сыгарып ибәрергә торабыз. Кызыр әнә сарыклар килеп. Султанбек авылында и Шураш авылында ике авылга гына нитәбез. Ул ой безгә килде. Безнең бынау як урамнарда бигрәк күп олы әбиләр. Әбиләр гел зорланалар. Әпей ошар яктамны, әпей магазинга килә, бик тәмле килмәй дип. Шуннан шундый уй кирде. Эшләп карайбыз мәллә дип. Килеп сыкты буга әзрәк шунда. Көненә шул 72 булка әпей пешерәм булып торадыр инде шул тирә була. Вакытны күбрәк. Үземнең рецепт буенча була инде. Беренче бик каты авыр килешмәй этләде. Уранып киттек. Монда асытка калтырып ибәрәм, калтырам була инде төнгә. Әзрәк камырны калтырып, шуңа су салып, асытка калтырам. Иртән шуңа йылы су салып, туз, шикәр, дрожжи салып, әпейне изеп куямын. Шу 3 сагать эчендә катлап төшерәм мин аны. 3 сагать буе кабара инде ул. Бер 4-5 тапкыр төшерәм. Шуңа кабаргас, әкренләп шу формага саламын да, кабарып пешертеп алам була. Шу бер форма килеп сыга. Икмәкне үзең яратмасаң, моны эшләгән эшең күңелеңә охшамады исә, китереп эшләп сыгарып булмай аны. Күңелең белән эшләсәң генә әпейне тәмле итеп пешереп алырга була. Күп уйладык, төрле уйлар уйладык. Авылда нинди эшне китереп сыгарып була дип. Урман эше тагы авыр эш, пилорам фәлән алам дигән уйда бар. Ана монда реализовать итәргә җайсызрак. Бу еңелрәк күрдек инде үзебезсә авыл тирәдә сатырга еңелрәк. Теләсә кая, әллә кая ибәргә кирәкми ситирләргә. Үзеңнән генә сатып та була. Лотокларга салып, иптәшем ташый була инде. Мен пешерәм, иптәшем итеп тапшыра магазиннарга. Юл ягын менә үзгәрткәндә бик әйбәт булыр. Связь ягын, телефон, интернет фәлән бик каты итә бит инде. Җайсызлык китерә. Эшләмәгән сагы бик күп. Теләк кирәк. Үзеңнең теләгең булса, тырышсаң, желаниең булды исә, эшләреп сарыга була төрле эшне. Зарланып утырган кешенең
қолына бір нәмә келмейсек, эшлейләм, былтыралам, миңа кирәк дип әйттең исә, бары эшләп сыгарга була ул. Минем өчен монау эшләүемнең зур оценкасын күрәмен. Мына шулай сөйенеп, олылар фәлән мактап килеп, әпәйемне алар, әйтәмне, әпәй, рәхмәт сезгә, ярай сез башладыгыз әле шундай эшне дип әйтүне, мин үземнең күңелемә бик шатлык белән алам була инде. Иптәшемнең хыялы бар инде шул пилорамасам дип. Киләсәктә, Алла бирсә, уйлыйбыз инде шул Чураш белән Солтанбик кенә түгел, башка тирә-як авылларга да мошы әпәйләрне тапшырып, бүтән тәмлекәсләрдә, шәңгә күк нәрсәләрдә пешереп тапшырырлар без дип үзебезсә уйлыйбыз инде, күтәрелеп ибәреп. Чөнки авылның киләсәге безнең кулда булырга тиеш бит инде, яшьләрнең кулында. Без күтәрергә тиешбез. Бер нәрсәдән дә бу нидә дөньяда куркырга ярамай, тырышырга кирәк, башларга кирәк. Нәрсәне дә үз теләгең белән тырышып башласаң, менә дигән итеп китереп сыгарга була. Халкыбызның тарихын белү фарыз диләр Солтанбәктәр. Заманында тәфтиләүгә бирешмәенсә, яндырылган Һөянтүз авылы урынында яңынан тамырланып киткән башкортлар бит улар. Хүҙҙәрен башкарган эштәре менән раҫларга күнеккән безнең төяк халҡы ти авыл ахаҡалы Газинур Исламов. Үзебезнең авылның тарихы турында памятник қойдық. Дәрік біз юл. Социально-культурный стандарт деп кенә башлаган ек, ул булды безнең мәктәп. Авыл уртасына лекке мәчет урынында, шул лекке мәктәпләр урынында дип әйтәйек, үзебезнең авылның бабайлар уйлаган урында зур. Без әле кенә ул елларда 8 еллык мәктәбе, хәзер тулы 11 еллык мәктәп асылды бит инде. Без менә 5 бала үстек, 5-без авылдабыз. Төп шөгыль данны время шул Тастырара, не безнең урман. Ну дага данное время, ну электен килә игенчелеге инде безнең үзебезнең данлыклы компанияларыбыз бар. Эшсөяр халык инде основном яшәй. Эшсөяр халык булмаса, бу кадәр төп килдә теге машлы-матур дөнья көтеп. Основном бит монда гына яшәү түгел бит инде, без теге менә әйтеп торабыз бит инде. Ситкә киткән халык тоже безнекеләр теге урам теге разбойничий трасса көтмәде бер халыкта. Барыбер эшләргә кайдадыр ситтә, бара заводларда, Себердә, нидә, кайда, Уфада, Мәскәүдә дигән кебек. Бөтен илебезнең бөтен бусмагында барыбер эшләп йөриләр, кайталар, күренәләр, сагынып кайталар, хәл беләләр. Мин куяр идем теге данлыклы кешеләр дип әйтмәшләй. Үзебезнең машина картаеп, машина гомерләрен машина җиргә биреп, балалар үстереп үткән бабайларны, әбиләрне. Ниләрдән алай, безнең халыкка андай не булгандыр инде ул. Шунда язмыш җибәрелгән булгандыр. Дисем, нигә ул халык аны мен заслуживать иткәндер. Әйтелмәйм. Яндырылган инде, монда безнең авылга түгел, илле бер авыл бу якта яндырылган дип инде. Киләсәк балалар кулында, ана шул балалар уже аңлап үссеннәр, менә ничек мотор, ничек төпкелдән килгән. Оның үзе өчен генә тырышып яткан бабайларны белеп, ана шул бабайлар не белән яшәп, әйтәйек, рухы белән яшәп, дальнейшем авылны күтәреп, яңадан тамырын югатмасыннар, шундый теләк. Без авылның Сары Калкулыгы дигән кашлагы дигән урында торабыз үзебезнең. Бу безнең борын-борыннан килгән зур бу курган захоронилер каберлек. Үткәннәргә карап, аманат безнең шул матур җирләрдә киләсәкләргә өмет итеп, матур итеп яшәргә дигән аманат бирәм мин.
bu якларны өзүбүздүн мотор якларны яңадан күтәреп, яңадан моторлап, иши да моторларды өтөрө керек. Бу жерне ташламай, бу якларда тормош дәвам etsin.